Сәлем, біз бүгін Ногайлар турында сөйлесешекпіз. Әйдәгез карыйбыз да турында. Ногайлар 109 мең гомумән сан яшәү җирләре ул Дагыстанда, Кырымда яшиләр, Карача-Черкес республикаларында, Әстрхан өлкәсендә һәм Ногай республикасында. Телләре нугай, динәре ислам. Кардәш халыклар, татарлар, без инде буймы, казаклар, кара калплаклар. Ләкин минем тагын әйтәсе килә, без минем соңгы видеоны карасагыз, мен анда сөйләдем Әстрхан ханлыгы турында. Алар Әстрханга да нугайлар бик якын. Алар Кырым татарларга һәм Әстрхан татарларына бик якын. Шуңа күрә татарлар дип язганнар да инде монда. Шәхсән минем видеолар лайк куегыз, язылыгыз минем каналга. Төрки халык Казан ханлыгында ханнар сайлау эшендә катнашкан. Без аны аңлыйбыз. Ногай урдасы ул бик зур урын алган. Бар ханлыклар эшләрендә Нугай ул Алтын Урданың уң канаты булган бәкеләр бирәк исемдер. Алтын Урданың Төньяк Кавказдан Каспий аралардан башлап Дунайга кадәр сузылган өлешен хакиме Чыңгыз хан улы җүшенең анагы гасгәрбашы уңнебаш Нугай бәк була. Менә шул Нугайдан киткәндә инде ул Нугай исеменнән. 5нче гасыр башында бер төбәк Идегәй Алтын Урданың җаек елгасы янында үзенә Маңгыт йорты дигән эчке ылыс төзи. 1391 елда Алтын Урда ханы Туктамыш хан гаскәрләре Аксак Тимер гаскәрләре тарафыннан тармар ителә. Бу инде Алтын Урдадагы сугыш вакытлары, кашан Идегәйләр, менә монда Идегәй турында язалар, дастан бәят менә шул вакытлар. Аның турында видео карасагыз килсә, мин аны ясармын. Олуг Нугай йортына башкорт җирләрендә дә ясак түләгәннәр. Алар бар җирдә дә булганнар, бик күп. Юсуф Мирзаның кызы Сөембикә Казан ханы булган. Зур булганнар алар Алтын Урданың бөтән сында Нугайлар. Төркиягә дә киткәннәр инде алар. Мөхәҗирлек Нугай телен карыйк. Әйтик, Әстрхан нугайларның әдәби теле татар теле. Дагыстанның Хәсәү йорт, Бабай йорт районында яшәүчеләрнең әдәби теле Кумакныкы. Гомумән алганда Нугай теле Кыпчак төркеменә кергән башка телләрдән лексик, грамматик яктан әллә ни аерылмый. Ул барыбер Кыпчак районы. Әйдәгез хәзер карыйбыз Нугайлар турында. Нугай тел. Алтын телем, Нугай тел. Ал йөрәктә яткан тел. Көмекейге батқан тел, ақ күн болып атқан тел. Асыл тілім, Нугай тел, арқа тамыр сіңген тел. Оқ ұшыннан өткір тел, от яуыннан іссі тел. Ана сүттен тәтлі тел, ата сөзден дәмлі тел. Буынларға батқан тел, бұл сорпадан татқан тел. Сөйегіме өткен тел. Татар теленә бик ошаган, әле шундый ук шикелле шигырь дә бар шикелле кебек. Недер бу ер, егер оның топрагы бал тудырмай, аслык ормай курыса. Недер асылман, егер оның ерінде құс йырламай, бәрбірден курыса. Недер теңіз, егер оның суынан сүймілікке толғандай ол толмаса. Недер таулар, егер оның түрінде яшашарлар, киіклер болмаса, кімдір хатын? Монда язылган Кырым нугайлары bunысы. Шуңа мен аларны аңламыймдыр. Әстрхан нугайларын мен аңлый алам. Алар Әстрхан теле ул татар теле. Казан диалектын алды ул. Анысы безгә аңлашыла. Ләкин менә монысы Кырым татары әзрәге аңлашылмый башлый инде. Ләкин сөю сүзләр мен анысы аңлыйм. Нугай музыкасын карыйга иде. Ауылыма келгенде, күрділдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпа. Бәрінде сугышка барганда җырдыр инде нәрсәдер калып, аналар елыйлар дип әйтә инде ул. Йөрәкләргә сез беріп, көз ясты кызганмаска. Әнә кызлар да кызгана аңлашылды.
Булар домбраны бик күп тоталар икән. Буларның инструментларыдыр инде. Миңа ошый ничек ул аларның көйләре бик шундый күңел барандай, шундый бик күңеле бик күп. Болдың аясынан қарыс соғып болмайды деп атайлар айтқаны қайда ауада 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 қайда ауада ауада ауада. Ләкин мин ишеттем, Ногай ул күбрәк Казакстаннарга ягын инде, Казак халкына. Мин аңа ышанам. Без күбрәк Кыпчак Булгар ягында, алар Кыпчак Ногай ягында. After the death of Chinggis Khan, Mongolian expansion continued across Asia. In the 1230s, as the conquests of northern China and Iran were largely completed, his son Urgadai Khan sent a great host to overrun the west. Бу әле Чингис ханнар турында сөйли. Commanded by Batu, a grandson of Batu Chinggis, турында. and a mighty general Subedai, they subjugated all in their path, culminating in 1241 when they struck into the kingdoms of Hungary and Poland. Though their withdrawal in 1242 is popularly presented as permanent, this was hardly the end of Mongol interactions with Europe. For most of the late 13th century, Mongol attacks on Eastern Europe were led by one man, Nogai, a great-great-grandson of Chinggis Khan and famed as an almighty kingmaker within the Golden Horde. Бигрәк аның шундый карикатурик персонаж инде бу. Аны сез мәтәгә кинода күрә аласыз, менә шундый. The following series will focus on the life of Nogai, offering a Әйбәт re-evaluation сугышчы of булгандар his инде long ул. career. But before we focus on Nogai, the rest of the 13th century based in this region, where I believe he acted as a Tama commander, essentially a garrison to both defend and expand the empire's borders by raiding. From here, he married a Byzantine princess, placed Tsars on the Bulgarian throne, and led invasions into Hungary and Poland. From this perch, Nogai had his interactions and conflicts with the Khans of the Golden Horde. According to most of the scholarship on Nogai, following the death of Menkatemir Khan in 1280 or so, Nogai became the primary power broker of the Golden Horde, appointing and deposing Khans as it suited him. The depiction will go as follows. First, Nogai appoints Menkatemir's weaker brother, Terdemenka, then orders Terdemenka's replacement with the combative Tolobuka. Once the relationship between Nogai Булар силләреннән ничек аларның Алтын Урда эчендә бер-берсенең йыннары башлана инде. Бер-берсе белән шундый. and Tolobuka grew Кем көчлерәк. sour due to Бу күбрәк инде Ногайларның исемнәре турында, менә шул Ногай хан турында. Ә без карыйк Ногай ардасы турында. Гутулус. Идигей династиясынан чыкканнар ахырсы. Әле ничектер монда да аларның кайберләре булган ахырсы. Рәсемдә болай гына ясамаган шине. Әле башкаласылары да Ногайда булганнар бит инде аларның. Иске сарай. Шаган сүзләреме? Һәм ничек әле күрсәтәләр, менә булар монда калганнары икән. Ике җирдә булганнар инде алар, монда да булганнар алар. Кырым янында да Ногайлар яшәгәннәр әле. Бу дөрес. Казакстан җирләрендә, Кырым җирләрендә. Казакстанда гына түгел инде ул. Күп җирләрне алган. Үзбекстанда да җиткәндер инде ул. Менә ничектер шулай була инде ул. Ногайлар, Идигейләрнең династиясы, Идигейләрнең Юсуплар бик күп әйбер ясаганнар инде, ләкин ул күбрәк патшалар өчен инде, безнең өчен түгел. Барысын без аны беләбез. Онытмагыз, донатлар ясарга. Рәхмәт караган өчен. Сау булыгыз.